Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районы Карамалы авылында гомер итүче әниебез Мөшфика Абдулхадиевна 15 февраль көнне үзенең 92 яшьлек матур туган көнен каршылый. Ә инде әткәебез Зиннатулла Алижан улы Мустафинга 18 февраль көнне 95 яшь тула. Күзләребез генә тимәсен дә, шушы бәхетебездән Ходай мәхрүм итмәсен дип теләп, әлеге гомер бәйрәмнәре белән котлап, без кызларыгыз Рәйсә, Расимә, улларыгыз Рәис, Расим гаиләләре белән 6 оныгыгыз, 7 оныкчагыз җылы теләкләребезне җиткерәбез. Әти, әни, нинди җылы сүзләр. Әтиле, әниле, алтын канатлы булып үз дип бушка халык теләк теләми икән. Безнең иң кадерле кешеләребез, әниебез белән әтиебез, алтын канатларыбыз. Тормыштан нинди генә авырлыклар туса да, акыллы киңәш табыш бирердәй әти белән әниебез бар дип сөенәбез. Һәрберебезнең йорты, эше, гаиләсе бар. Ләкин иң ышанычлы сыеныр урыныбыз, төп йорт җылысы һәр чак безне үзенә тартып тора. Чөнки анда ярату, әхлак мәктәбе, күңелнең иң түрендәге кыйммәтләрнең чыганагы, күңел җылысы белән каршы алучы, тәмле бәлешен, табыкмәкләрен пешереп көтеп торучы, үтә дә игътибарлы, хазинәдә бары белән ихластан кунак итүче, юмарт җанлы хуҗабикә кадерле әниебез бар. Аныклар мәшәкате белән яшәүдән дә һич авырсынмый. Һәр ял көнендә алар көтелгән олы кунак. Яз кебек ягымлы, кояш кебек йылы, гөрләвекләр кебек ашкынулы, чәчәкләр кебек нәфис, гүзәл әниебез эшкерсезлеге, ихласлылыгы, ягымлылыгы белән һәр кемнең күңелен яулый. Максатчан, тәвәккәл, мөһим эшләргә тиз алынуы, эчке дөньясының гаять киңлеге белән сыкландырып, балалары, оныклары, туганнары, кода-кодагыйлары, күршеләре өчен ут янып яши. Әниебез, әтиебезгә бер вакытта да авырлык китермәде. Юк бар мәшәкатьләр белән аны борчымады. Һәр вакыт рухи яктан да аңа терәк булып торды. Менә шушы ике изге җан, икесе бер булып яшәделәр. Алар байлык артыннан кумады, гади, кешелекле, гадел, эш сөйүчән булдылар. Үзләренең үрнәкләре белән безне дә шундый булырга өйрәттеләр. Кадерле әниебез һәм әтиебез, сөекле әбиебез һәм бабакаебыз, истәлекле олы бәйрәмнәрегез белән тәбрик итәбез. Сезгә булган рәхмәтебезне, күңелдәге якты, матур теләкләребезне әйтеп бетерерлек түгел. Безгә эш сөйүчәнлегегез, сабыр холыклы, көчле рухлы, кайгыртучан әти-әни булуыгыз белән үрнәк һәм кадерлесез. Алга табада пар канатлар булып, шатлык кайгыларны бергә уртаклашып, туган йортыбызда бергә җыелып, шатлык сөенечләр белән генә күрешеп, аралашып, балаларыгызның, оныкларыгызның, туганнарыгызның күңел җылысын тоеп яшәргә язсын. Бала чакның матур мизгелләрен күңелләрдә мәңге саклыйбыз. Әти-әни кадерләрен кайчак әти-әни булгач аңлыйбыз. Бер уйласак, алар йөз уйлыйдыр. Балаларын уйлау юаныч, бер сагынсак алар йөз сагына. Булып яшик бары куаныч. Йылдыздай җемелди ак карлар, күмелә бар дөнья аклыкка. Ак кышта килгәнсез дөньяга, әйләнеп бер яңа шатлыкка. Хөрмәтле Мустафиннар гаиләсе, чын күңелдән бала аныкларыгызның бар теләкләренә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Тормыш киенетәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баламы дип яңганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләни.
Kuşlarday sayraşıp üstük ömrü kiyeni tegizide Şaypalmadı barışinekler bir yoldan bir adımdan atlauğa ikigizide Müldiremez şilekler elli bar yürekleri Etti yanında eni var eni yanında etti İyigezeliklerin şularının kazalıkların şularının Bilsin Huday Jelleni İyigezeliklerin şularının kazalıkların şularının Bilsin Huday Jelleni Yaşamadık de bitsiz 58 düşün İndi yaşasagiz idi Oşurgan kuşları kızının Tuyup yıktı var küşün Müldiremez şilekleri 50 par yürekleri Etti yanında eni var eni yanında etti İyigezeleklerin şularının Kazalıkların şularının Birsini Huday Jelleni İyigezeleklerin şularının Kazalıkların şularının Birsini Huday Jelleni Tügelinesinin parşilekleri tügeligen tulup bulmaz Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta kibik biz жылып bulmaz Müldiremez şilekleri elli bar yürekleri Etti yanında eni var eni yanında etti İyigezeleklerin şularının kazalıkların şularının Birsini Huday Jelleni İyigezeleklerin şularının kazalıkların şularının Birsini Huday Jelleni Birsini Huday Jelleni Birsini Huday Jelleni